Şoңғы спорты yıldan yıl көбірек райондашларыбызны үзіне жәлебетте шоңғыға басушылар орасында ешлерінің де, үлкенлерінің де көп болуы сейіндірі. Спартакиада ойыннары қысаларында 25 февраль күні шоңғы yorışlar өтті. Бәйгеде 8 команда қатнашты. Мектеплер командасының бірінші орынға шығуына біреуде ғажапланмагандыр. Егет қызлар актив спорт белән доими шөгыльләнәләр. Müslim rayonundan men быйыл гына эшләй башладым. Шоңғы yarışları da бик актив катнашалар. Треп катнашалар, команда дәрешләр җибай дәрә кирәк, дәрҗәй дәрә кирәк. Команда күбрәк зурлар, Аллага шөкер, балаларны привлекай дәрә кирәк. Мәктәпләрдә шоңгы, дәресләрдә шоңгы спортын культивировать дәрә кирәк. Шоңгы ярышларында безнең мәктәп бик актив катнаша, бик ярата спортны. Үзем дә ак буенда йөрергә, шоңгыда бик теләп төшәм. Һәр вакыт актив булырга тырышабыз. Яшькә карамастан, вакытка карамастан табырга тырышабыз. Инде кышны көтүп алам, үзем дә ял көннәрне вакыт табып, шоңгыда шуырга чыгам, чыпшынып, ял итеп кайтам. Икенче урынга район советы һәм башкарма комитеты командасы лаек булды, 3тә Шилтәрләр командасы. Шоңгы спортын яратам. Мин инде мәктәптә дә шундый шоңгы ярышларында катнашайм. Һәм бу оешма предприятиеләр арасында да ниткән спартакиадаларга ел сайын катнашам. Елда президентлык орыннарны алабыз инде. Быел да сынатмаска инде. Киберспорт быелгы спартакиадага яңа уен түрі буларак кертелде. Компьютер уеннары нигезендә оештырылган ярышта командалар көчен, осталыгын сынады. Киберспортның спартакиада уеннарына кертелүенә ир-егетләр аеруча сөенде. Бу көнне алар футбол уйнады. Ярышта Август ХПП командасы җиңү яулады. МЧС командасы 2-нче, район советы һәм башкарма комитеты 3-нче урынны алды. Быел безнең 34-нче спартакиадага яңа төрле спорт төрле барлыкка килде. Biz инде аны күбрәк яшьләрне алгап барырга дип шуның өчен үткәрәбез. Бу киберспорт PlayStation'да бүгенге көндә футбол уйныйлар. Киберспорт компьютерда уйнала, күпчелек или телефонда, или планшетларда шундай бер инде. Анда акча зарабатырды була. Күп уйнасаң анда син можешь даже профи ценында уйный аласың. Менә мин уйнарга килдем киберспорт. 2 март көнне Яшек спорт комплексында авыл җирлекләре арасында финал уеннары, 3 мартта оешма предприятиеләр арасында волейбол ярышы үтәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.